Хушлашуларны теләмим, мин бүген синең белән. Кайырып алып китәсең, җанымны үзең белән. Юк итмә дип әйтә алмадым, бәгырьләр өзелсә дә. Кайтырсың бит яннарыма, син исән мин генә. Юк итмә дип әйтә алмадым, бәгырьләр өзелсә дә. Юк теләми минем йөрәк, теләми хушлашуны. Кабул итми минем җаным, газаплы аерылуны. Булсын бу тик вакытлыча, бары тик саубулашу. Тик язмасын гомерлеккә синең белән хушлашу. Булсын бу тик вакытлыча, бары тик саубулашу. Тик язмасын гомерлеккә синең белән хушлашу. Булсын бу тик вакытлыча, бары тик саубулашу. Булган безнең якташыбыз Хажаев Нуршат Нурмөхәммәтовичны соңгы юлга озатырга, аның белән хушлашырга җыелдык. Ватаныбыз чакыруы буенча ул илебезне сакларга китте. Без һәммәбез дә тыныч тормышта яшәсен өчен үзенең гомерен кызганмады. Хажаев Нуршат Нурмөхәммәт улы 1974 елның 24 сентябрендә Түркменистанның Сакар-Чигии бистәсендә дөньяга килгән. 1991 елда Башкортстанның Гафури районында гомуми белем бирү мәктәбен тамамлаганнан соң Уфа шәһәрендә техник институтында белем ала. Ул һәр вакытта да ачык күңелле, хезмәт сөючән, тормышны